Бүгін Бөтә Дөнья радио көне ошо айқанлы Юлдаш радиоһынан коллегаларыбызды эфирда сәлемләйбез. Бездә кунакта Гүзәл Зарипова һәм Азат Фазли Әхмәтов. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Һаумыгыз. Хәерле иртә, коллегалар. Байрам менән. Рәхмәт, байрам шатлыктары уртак булган. Гүзәлләр аткады. Сәйлек соқырын сыққан сақта. Сейсейне секелерим сатнаны. Амышы секелер сатнамаһын өсөн, эфирда көр тавыш булган өсөн, гомумән эфирга нисек әзерләнәһегез? Тиде иткистерге келгенде, карамалаулы каракарауга сана карамалаттарга келгенем, карамаланы мекен, карамаламаны мекен, карамалауна карамастан карап кына алып кайталым. Өйрәнегез. Кыска варианты повар Павел, повар Петр. Илюза кабатлап Повар Павел, повар Петр. Тизген әйтергә кирәк, бына шуны берничә тапкыр кабатлаган эфирга әзерләндең дигән һүз. Былай шаяртуды ситке алганда һәр бер эфирга сынап та кайф менән инергә тырышаң һәм был вакытта заманында Хатагай Муртазин бергәйне. Ниндидер тормыштагы буталсык мәлдәрдә дөнья түңкәрелеп килгән кебек тоелганда кайфыдрак сагымды эфирда адна буена күзәткәндән һуң һидгәндә радио тыңлаусы һинең был кайфыңды белергә тиеш түгел. Барыһыла ошо студияның ситтә калһын дип өйрәткән һавага мәңге хәтердә. Һәм икенче вакытта коллегам Илнар Рәхмәткәрәй бергәйне теге әлегелә вагы эш фәлән күп дип буянмаярак эфирга йөренем дә юма көндә мотор итеп бидәнеп килдем дә авырмаһыңмы диде инде. Мин авырманым дигән булып авынымда астырга уйлагайным. Башыма барып етте, эфирга байрамга килгән кебек хәзер буянып, мотор итеп килергә тырышам һәм булысынып та дәрт өстә Азат һәд. Нәрсә бизәнәм түзәнәм. Һәм әлбәттә бүтән борчуларны читтә калдырып эфирга керәсең өчен киндә ул синең кайфың тыңлаучыларга беренче тәэсир итәргә тиеш түгел. Әле генә Гүзәлләрне аткада әйтеп үтте, төрле хабактар алдым коллегалардан. Коллегабыз Хатагайдан да инде кемдердән хабар алды. Чөнки кемдер белмәй, хөрмәтле тамашачылар, бәлки сердер кемдер, сер түгелдер дә инде. Һез радиога тиклем башка өлкәлә эшләгән кеше. Хәрби кеше. Мин укытучы булып башладым хезмәт юлымны инде. Башлангыч класслар укытучысы булып, шуннан соң 3 ел милиция хезмәткәре булып эшләдем. Арада инде радиога килеп, хәзер 26 ел шушы радиода эшлим. Минем инде устазым, укытучым дип мин һәр вакыт әйтәм, Зифа Нагаева килү белән мине шул Зифа Нагаевага җитәкләп чыгарып җибәргәннәр иде. Һәм ул үзенең миңа барлык усталыгын бирергә тырышты. Һәм эфирдә генә түгел, ул мен бәлки тормышта да бик күп дәресләр биргәндер. Амына һәдеңсә радио алып барусы булып эшләр өчен нинди талаптарга ия булырга тиеш кеше? Не талаплар. Бүген инде радиода бигрәк тә иң беренче чиратта тавыш, алып барышның тавышына игътибар итәләр, әгәр дә тавышы тыңлаучының колагына ятмый икән. Микрофонда бер үзенчәлеге бар, ул бар тавыштарды ла яратып бетмәй, бына шул талаптарга җавап бирһәң, бар өлкәлә гыйлемле булырга туры килә. Бар яңалыктарды билеп барырга, дөньяла, илдә, республикалы нимәләр бара хәбәрдар булырга кирәк алып барысыга. Универсал бер әйткәндә. Ихласлык кирәкле икән дә онытмай. Һәм дә Гүзәлләрне аткады, Юлдаш радио менә инде 25 елга якын, тыңлаучыларның кайфын күтәрә, дәрт өстә, сердәштә, дуста, иптәштә, гомумән Юлдаш. Һәм интернет заманында да яшәйбез, һәм ошо заман менән бергә атлаганда нинди алымдар кулланаһыз? Интернет безгә конкурент түгелме дип карамаксызмы? Юк, ондай борсылудар электен булган радионы тыңлаучылар булырмы, юкмы? Хәзерге заман белгечләре әйтә, радио буласак әле безнең буын кешеләр бездән һунда аны тыңлаячаклар. Тыңлагандар өчен барыбер нимәләр эшләргә кирәк, әлбәттә заман салымдарды кулланырга. Башкортстан радионан айырылып сыккан ике радио Спутник һәм Юлдаш, улар үз эшмәкәрлеген әле уңышлы дәвам итә. Һуңыннан Ашкада радиоһы килеп кушылды. Был исемлеккә артабан яңа алымдар дигәнеңә интернет радио Юлдаш плюс интернет радиоһы яшьтәрде генә түгел, хәзер бөтә буын тыңлаучыларны берләштерә шикелле яңа алымдар уйлайбыз, эзләнәбез һәм шул алымдарның береһе радио тыңлаучыларга бүген Бына гадәт радио тыңлаучыларга, тамашачыларга бүген әйтеп китергә кирәк. Бүген Юлдаш плюс яшьтәр үдәге асыла. Шундый һөйнесле яңалык менән дә һезгә килдек. Был яшьтәрне берләштерүсе матур бер майдансыкка әйләнәсәк үдәк булыр
тип көтелә. Бында яшьтәр килеп, ниндейдер оҫталык дәрестәре ала, үҙҙәре үткәрә ала, фекер алышыу, фекер уртаҡлашыу, мастер-класстар, белем алыу, барыһы өсөн дә мөмкинлектәр асыҡ буласаҡ. Подкасттар заманы. Яшьтәр килеп беҙгә подкасттарын яҙҙыралар, рәхим итһендәр. Олы бер майдансыҡ булыр тип көтөлә. Һәм ошо матур мәртәбәне күрергә теләһәгеҙ, бөгөн сәғәт 11-дә рәхим итегеҙ һәм бар мәғлүмәт Юлдаш радиоһының төркөмөндә лә яҙған, Юлдаш плюс йәштәр интернет радиоһында ла бар, инеп ҡарап сығығыҙ да, нимәләр булһын, инеп асыҡлағыҙ. Азатағай, шулай һеҙҙең алып барған Сүмес йомдоҙ хит парадына быйыл 25 йыл. Әйбәт. 25 йыл һәм бының котларғамы һеҙҙе? Әллә керемсен? 25 йыл, быйыл инде шушы Сүмес йолдоҙ хит парадын пенсияға озатырға уйладым мен. Чөнки 25 йыл дауамында ул бара һәм бик популяр булып киткән. Кайчакта соралар, сәре нәрсә дип. Сәре, аның әйтсәң сәре югала дигән кебек. Шулай да шул популярлыктадыр мөгаен. Чөнки без төрле тапшырулар эшлибез һәм ул тапшыруларны радио тыңлаучы ниндер эшен башкарганда тыңлай ала. Менә Сүмес йолдызны алай тыңлап булмый, чөнки тавыш бирә кирәк. Һәм Сүмес йолдызның тагын кире җавабы бар. Тыңлаучылар шушы 3 минут эчендә кешеләр шалтыратып, шушы 3 минут эчендә хатта 90 кеше үз тавышын биреп өлгергәч, димәк, бу инде һәм Косяктан шалтыраткан хәбәр иде. Димәк, бу радионың даирәсен күрсәтә. Хатта Испания, Италиядан шалтыраталар бит инде. Бу бит ничек әйтим икән? Нәкъ менә шушы радионың популярлыгы, тапшыруның популярлыгын күрсәтә. Яшәрдің төрлелектәрендә тыңлаусыларды ла беләбез. Беләбез. Һәм әле соңгы вакытта бу хит парадны ничә яшьтә тыңлаучыларына белә башладык. Чөнки инде WhatsApp-ка язалар, әниемнең 95 яшь, аның кнопкаларына телефоны, ул WhatsApp-ка тавыш бирә алмый, аның да тавышын язып куегыз дип. Ягъни 95 яшьтә монда шик түгел, яшь тыңлаучыларыбыз да бар. Һәм ошо матур сараның быйыл һөҙөмтәһе 13 майда үтәсәк. Нәкъ шулай. Шуның турында һөйләгеҙ. 13 майда без инде нәтиҗә юмга кесебез. Бына шушы 25 еллыкка үзебезнең Башкортстанның халык артистлары, отказанган артистлар белән бер рәттә ягына сәхнәгә баскан яшь җырчылар да катнаша. Кызыклы булыр дип уйлыйм, чөнки инде без буны 2008 елдан башлап үткәрә башлаган нәтиҗә концертларын һәм концертларда без тамашачыларга билет алып килүчеләр арасында әле бүләкләр дә уйнатабыз. Бик арытмый торган, тәмле генә концерт вәгъдә итәбез. 12+. Рәхим итегеҙ, 13 май ҡала дәүләт, ҡала мәҙәниәт һарайында үтәсәк, киске сәғәт 7-лә башлана. Достар, коллегалар, бүгін килгәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Уртаҡ байрамдар уртаҡ булһын, һәм дә инде радио көнө менән. Рәхмәт, байрам менән. Коллегаларны шулай бәйрәм белән котлайбыҙ. Рәхмәт. Рәхмәт.